Мөхәббәткә күмеп йөрәкләрде, яллар килде иркәм. Ялларның бар матурлыгын тик мин һин булганга күрә. Күзләреңдә күзләремдә күрәм, йөрәгеңдән тибешләрен тоям. Икебезнең йөрәк араһында мөхәббәттән торган күпер куям. Таң алдынан андуғыстың моңы күңелгә дәрт бирә. Сәскәләрдән хуш есләре арта һин булганга күрә. Күзләреңдә күзләремдә күрәм, йөрәгеңдән тибешләрен тоям. Икебезнең йөрәк араһында мөхәббәттән торган күпер куям. Озын елдар үтү ай өстендә бик кыен яңгыды. Гомер хукмагымды яктыртасы бул минең йондозым. Күзләреңдә күзләремдә күрәм, йөрәгеңдән тибешләрен тоям. Икебезнең йөрәк араһында мөхәббәттән торган күпер куям. Йөрәгеңдән тибешләрен тоям. Икебезнең араһында мөхәббәттән күпер куям. Урал Усманов, бұл менің де